Hayırlı gün muhterem televizor караучылар. Атнаның чираттагы җомга көндә сезнең белән эфирда мин Миңназыйм Сәфәров булырмын. Аллаһ Тәгалә үткәннәрне үзгәртә алмый. Ә менә тарихчылар үзгәртә дигән бер акыл иясе. Тарихны ни өчен үзгәртәләр? Чын тарих ничек язылырга тиеш? Әлеге һәм башка сорауларга җавапны без бүген Татарстан Фәннәр Академиясенең Тарих институтындагы Миркасым Госманов исемен йөрткән Алтын Урда һәм татар ханнарын өйрәнү үзәге җитәкчесе Илнур Миргалиев белән бергәләбезләрбез. Миргалиев Илнур Мидхәт улы 1975 елның 25 октябрендә Башкортстандагы Кушнаренко районы Якуб авылында дөньяга килә. Урта мәктәптән соң Башкортстан педагогия институтының тарих факультетын тәмамлый. Аннары Казанга килеп, Фәннәр академиясының тарих институты аспирантурасында укый. Тарих фәннәре кандидаты, Татарстан Фәннәр академиясының Алтын Урда цивилизациясын өйрәнү үзәге җитәкчесе. Алтын Урда тарихы буенча күп санлы фәнни мәкаләләр һәм китаплар авторы. Хәерле көн, Илнур. Исәнмез. Беренчедән сезне ике вакыйга белән тәбрик итәсем килә. Быел хәтерем ялгышмаса, сез җитәкләгән үзәкнең Алтын Урда һәм татар ханнары өйрәнү үзәгенең оешуга 20 ел. Һәм сез үк җитәкләгән журналның Золотоордынское обозрение дигән журналның 10 еллыгы. Билгеләп үттек, әйме? Республикада аны күргән кеше күрде, күрмәгән кеше күрмәде, ләкин булар тик торганнан гына әйтелгән даталар түгел миңа калса. Булар вакыйга булырлык даталар. Шуңа күрә буларның әһәмияте турында да әйтеп китсәгез иде. Әлбәттә, вакыйга инде ул, әмма галимнәр өчен күбрәк вакыйга булгандыр, киң катлам өчен бик кызык та түгелдер, әмма гыйлем өчен, татар фәне өчен, һәм әлбәттә киң мәгънәдә тарих фәне өчен алар вакыйга, чөнки менә теге безгә җитеп бетми статистик фикерләрне җыярга. Менә без җыйган идек 600-дән артык макалә 10 ел эчендә генә бу журналда басылган. Ул макаләләр теге рецензиялар үтә, экспертизалар үтә, алар турында дискуссиялар ниләр, 600-дән артык макалә татар тарихына димәк ки без керткәнбез иң яхшы дөньядагы галимнәр белән дип әйтергә кирәк. Үзәккә килгәндә әлбәттә ул вакытта 20 ел элек хәтерләсәгез 7 томлык татар тарихы язылып ята иде. Ул бөтен дөнья күләм тарихчыларны китереп 3-4 томнары менә аның Алтын Урда һәм татар ханлыкларына багышланган китаплар. Ташка бастыру инде бу, татарның тарихын ташка бастыру. Ташка бастыру дип әйтергә объектив. Яңаша, чөнки татар тарихында кызганычка каршы төрле мифлар белән, манипуляциялар белән бүгендә үз казаныбызда кайнамады, әйме? Әлбәттә, безгә сораулар да күп иде. Шуңа күрә ул сораулар бушына булмады. Татар галимнәре, шын галимнәр, кемнәр объектив төшенгәннәр, алар шынлап бу эшләр белән шундый сорауларны күбесен алып ташладылар дип әйтә алабыз. Тик торганнан түгел, чөнки яхшы үткәннәргә бу чакта инде 300 ел буе Европаның түгел, Азияның үсешендә зур роль уйнаган Алтын Урданың варислары күп икәнен беләбез инде без, әйме? Һәркем үзенә тартмакчы була бу, нине юрганны, әйме? Бу минеке генә дип тарткалаш юрган астында, ләкин миңа калса безнең менә бу үзәгебез һәм сез җитәкләгән үзәк һәм журнал ул тарихка киңрәк күзлектән карауны күздә тота. Әлбәттә, менә журналны шуны да әйтәсем килә, хәзер бит теге реферативный базалар бик мөһим. Статуслы журналлар булыр өчен шундый базаларга кирәк. Инде әлбәттә бөтенесе ишеткән Scopus, Web of Science, Россиядә инде RINS. Галимнәр танылсын өчен инде бу. Әлбәттә, кем галимнәр иң беренче шул базадагы журналларга карый, ул статусына күрә. Ул үсә дә, ул нинди журналда, мәсәлән, Nature'да бөтенесе басыласы киләме? Безнең темада да әлбәттә безнең журналда галимнәр өчен басылу ул шынап та бер дәрәҗәне күрсәтә инде. Һәм ул базаларга кергәч, журнал тиз тарала, бөтен галимнәр тиз арада аны күрә ала ул базалардан. Шуңа күрә ул журнал кергән һәм әлбәттә галимнәр, шын галимнәр бөтенесе безгә макалә җибәрергә тырыша, дөнья галимнәре әйтергә кирәк. Шуңа күрә ул яктан да бу Казанның, Татарстан галимнәренең дә тарих институтының бер үзенең сәясәте дә дип әйтергә, фәнни сәясәт дип әйтергә кирәк. Әлбәттә Алтын Урда нәрсә белән
кызык ул менә бүген глобальлаштыруны бит бик күп сөйләшәләр. Урта гасыр глобальлаштыру ул менә Шыңгызый дәүләтләре өчен шугында һәм аның иң зуры бүтән Шыңгызый дәүләтләре 70 ел тирәсе яшәсә. Алтын Урда 250, аның таралуы белән 300 ел яшәгән. Һәм чынлап та менә бүген хәзер бик күп сөйләшәләр Кытай белән Европаны һаман берләштерү, Индияны Кытай хәтта юллар төзиләр, аның өчен нинди акчалар бирелә, әйме? Ул инде булган нәрсәләр бар. Ул бөтенесе менә ул вакытларда булган һәм чынлап та теге имперский дигән исемне куялар. Бөтен халыкларны берләштереп, мөмкин кадәрле теге алып сатуны ул сугышканда яулап алганда бер тарих, чынында икенче тарих. Әмма тарихны бит милли тарих күзлегеннән язганнар барсы да. Дөнья күләм тарихы күзлегеннән түгел. Россиядә ул Мәскәү урыс тарихы күзлегеннән язылган, милли тарихы күзлегеннән, әйме. Шуңа күрә әлбәттә кемнедер душман дигәннәр, кемнедер дус кебек, әйме. Һәм татарга инде эләккән инде теге иге сүзе дә, татар игесе дә дип, татар тарихы да дип, ул теге негатив бер шикелдә дә кирип киткән кызганычка каршы, әйме. Менә инде чынлап та зур эшләр аша күрсәтелде, бу алай булмаганлыгы, тарих алай чынлап та алай бармаганлыгы, теге бер шөрне генә алып, бөтен шөрганы шундый булган итеп күрсәтү белән дөрес булмаганлыгы. Хәтта ил башлыклары да бүген икенче төрле сөйлиләр, әйме, ул игеннән дә күчәргә кулланмаска тырышалар ул сүзләрне. Буларда да безнең бер өлеш бар дип ышанасы килә. Бар гынамысың? Чөнки без моңарчы бер өлешебез без болгарлар, без болгарларның дәвамчылары, икенчеләре Алтын Урда безгә нинди кайсы ягы белән безгә килеп тоташар дип комплекс бит инде, әйме. Шуннан соң теге үзебезнең инде татар-монгол изүе дигән әйберне без аны кабул иттек шикелле, кабул иткән идек инде, әйме. Һәм буларны әкрен-әкрен сез галимнәр өчен әйтегез, галимнәр өчен түгел, гомумән татар җәмәгатьчелеге өчен менә мондый яңалыклар бит инде алар зур казаныш дип саныйм, мәсәлән. Шул дәреслекләрдән татар-монгол изүе дигән сүзне алып ташлауына да, әйме. Ничек татарны кызарудан, уңайсызланудан саклап калгандыр дип уйлыйм мәктәп укучыларын. Беренчедән, икенчедән аннан соң тагын бу зур ниләр вакыйгалар турында сүз бар әле. Икенчесе, минем хәтерем ялгышмаса, Угры елгасы янындагы каршы торуны Мәскәү сәясәтчеләре Россия күләмендәге бәйрәм итеп үтмәкче булганнар иде. Шул игыдан котылуның әйме. Мәскәүләр яраграк торды ул темадан, аны теге региональ дәүләт кешеләре уйладылар. Без әлбәттә ул вакыйгага каршы чыкмак, чынлап та булган вакыйга. Әмма анда сугыш булмаган бит, анда бит аңлашкандар, гаскәрләр Россия күләмендә бәйрәм итәрлек. Әлбәттә регион өчен чынлап та аны күтәрергә кирәк, күрсәтергә, менә монда татарлар тарихында күрсәтергә кирәк, матур иттереп, алар бит әйтәбез, бозарга теләмибез, чынлап та бозмаска, татар тарихында күрсәтергә кирәк. Андый сугышлар, андый каршылыклар бик күп ул чынында регионнар өчен, алар чынлап та ниндидер бер вакыйга, аны кулланырга кирәк. Әмма булмаганны да уйлап чыгаралар икән, әйме. Мифларда күбәйеп булганда. Расламаган нәрсәләрне. Әмма гомуми дәүләт өчен булганда, без инде әгәр дә бу дәүләтне киләчәкле итеп күрәсебез килә икән, ул вакытта һәр милләт хөрмәт дәрәҗәсендә булырга тиеш. Милләтне генә хөрмәт итәм дип бит ул буш сүз. Шунда аның тарихын, гореф-гадәтен, динен, һәр нәрсәсен, аның өчен мөһим булган һәр менә бу символик капиталны барсында аны хөрмәт итәргә кирәк. Шул вакытта комфорт теге мөхит тудырыла ала дип әйтәсем килә. Ул мөхиткә әгәр дә ниндидер булар бик ятышлы түгел икән бу идеялар, андыйларны кулланмаска кирәк шунда. Шуларның тагын берсе, бу ел инде куелырга тиеш иде ул, әйме. 2023 елда куелырга тиеш, бу безнең халыкның үзәгенә үткән, гомерендә теге канында сакланган Аксак Тимергә атлы аткатланган һәйкәл куелырга тиешләр иде бу Көндерчә елгасы ярында, ялгышмасам, Самар өлкәсендә. Моңа да Аллага тапшырып үткәреп җибәрдек бу ай, әйме. Бу вакыйганы иншалла дип әйтәсе килә, ышанасы килә. Кемнәр нинди көчләр эшләгәнен бик аңлап бетермибез. Безнең теге канда бар бит, Тукай кара көчләр дип әйтә. Һәрхәлдә ак көчләр теләмәгән инде. Чөнки менә мин соңгы арада без татар фольклорын менә тарихи теге хәтер шикелендә куллану өстендә эшлибез. Менә шул Идегей дастаны буенча башка дастаннар анда ярылып ята инде. Ничек теге Аксак Тимергә татарның карашы нинди генә җимерек шәһәрне күрсә дә ул Аксак Тимер җимергән дип аны язып калдырган. Ягъни ул шур, ул вакыйгалар халык хәтерендә менә уелып калган. Шундай әйберләр була, менә вакыйгалар һәм шәхесләр уелып кала кайсы вакытта, ниндидер трагедик вакытта, ниндидер авыр вакытларда. Һәм менә Аксак Тимер яулары иң төпләрдән санала.
ул безнең эшебездә калган. Шуңа күрә кайчан әйтәләр, сез аны хөрмәт итәргә тиеш дип. Без үз чынбарлыгыбызга каршы килә алмыйбыз бит инде. Әлбәттә, теге гаскәр башлыгы булган ул якларыннан карыйбыз һәм сәяси бәяләр икенче булырга мөмкин. Әмма халык хәтере нидә караганда ул чынлап та безнең өчен дошман шәхес булып кирип киткән. Әлбәттә, факт буларак тану кирәктер инде, уйма, тану. Ләкин миңа калса һәйкәл бастыру юлы белән түгел, безнең исламда гомумән һәйкәл бастыру бик мактала торган әйбер түгел бит инде, уйма. Урын буларак, мәсәлән, барып дуга кыла торган урын буларак, менә без бүген барабыз Болгар җирләренә, әйме, Биләр җирләренә барабыз, бабайлар булган җирләрдә дуга кылабыз. Шундый урын кешене мәгълүмат бирә торган, менә бу җирдә шундый нәрсә булган, кешенең күзен ача торган булса, бер хәләл ул, әйме. Ләкин инде менә кемнеңдер бер халыкның икенче халыкка каршы сугышкан җиңгән кешесенә һәйкәл бастырып кую, миңа калса бер инде дә әхлакка да сыймый шикелле. Әлбәттә. Хәтта менә шул Нова Зеландия, Австралиядә, Африкада хәтта менә монда сугышылган, менә монда җимерелгән, яда Латин Америкасында. Менә испан килгәнлек һәм монда җимерелгән. Алар бөтенесе безнең тарихыбыз дип кабул итәләр. Бер якта гына чыгару андый нәрсәдән күптән кителде инде ул чынында. Шуңа күрә килешәбез, анда ике якта да мөселманнар сугышканнар. Мәчет куйык, әйдәгез алай булгач, ниндидер рухлары шат булсын. Сугыш булгач бит яктанда үлүчеләр җитәрлек булган. Әйтергә кирәк, без анда йөргәндә, менә Кондурша буйларында да мәчетле авыллар күрдек. Урыс исемле булса да, күбесендә татарында татар күп яши. Ул якны да уйлап бетерергә кирәк бит. Ул татар ничек кабул итәргә тиеш? Монда синең бабаңнарны кырган, синең дәүләтеңне җимергән шәхескә һәм аның гаскәр башлыкларына дигән иде әле, мин хәтерлим. Китереп куясың мондай хәйкәл. Әлбәттә, ул башка сыймый торган әйбер. Илнур әфәндемнән соң без Кондурша турында сөйләгәндә дә казу эшләре, гомумән өйрәнү эшләре ни дәрәҗәдә бүген? Халыкка җиткерер өчен төбенә төшерер өчен дип әйтәбез. Фәннем, гомуми әйтәсез. Әйе. Менә бу очракта. Бу очракта без бу ел яз көне экспедиция буларак бардык. Кондурша буйларын йөреп чыктык, бөтен җирләрне, кайда сугыш урыны булырга мөмкин, аның турында соцсетларга да видеолар да куйдык, эзләдек. Анда менә Самара, бит ул Алтын Урда вакытындагы карталарга да кирип калган. Татар шәһәре Самар дигән татар шәһәре булганлыгы. Ул турыда менә хәзер бер эшләр дип әйтик, бәлки китап шикеллендә дә булыр, эшләнелә. Ул яклар, бу вакыйгалар безгә бер этәргеч тә булды әле. Ул вакыйганы, ул тирәне тагын да тирәнрәк өйрәнү. Аннан әлбәттә, һәм дә менә Самара бит ул Татарстанга терәлеп тора, менә безнең анда Татарстанга терәлеп торган районнарда, анда мәсәлән шул Камышлыда 90% якын татар яши. Һәм әле Камышлы бит әле ул Сейф сарайының туган ягы дип барабыз. Сейф сарайы ул Алтын Урда һәм Урта гасыр татар шагыйрьләреннән иң бүгенге телгә якын, ул телнең тәмен белеп язган шагыйрыбыз дип әйтик. Аның Сүхәйл вә Гөлдүрсене инде ул дөнья дәрәҗәсендә дип минем фикерем инде. Аны халыкка төрле яклап кайтарырга кирәк, күрсәтергә кирәк. Чыганакларны өйрәнү ни дәрәҗәдә безнең бүген? Чөнки чыганаклар әлбәттә ул теге әле аның без белмәгәннәре бардыр, без белгәннәре бардыр. Ни дәрәҗәдә? Ну, менә безнең эшкә килсәк, без теге обобщающий диләр, гомумиләштерү. Ул күбрәк халыкка билгеле. Теге дискуссиялардан чыгып, менә нәрсә булган күз аллау. Менә Казан ханлыгы буенча китап эшләнелә һәм татар термины. Татар термины инде ул 1600 ел татар исеме төрле чыганакларда, төрле зур территорияда ул фиксировать ителгән. Шуңа күрә аның буенча китап һәм әлбәттә икенче безнең бер эшебез ул инде чыганакларны кайтару. Менә күптән түгел генә әле Мөхәммәд Ризаның Әс-Сәбүсияр дигән җиде татар ханнары турындагы китабы. Ул аны инде Смирнов бик зур галим булган инде. Ул да эшли алмаган, чөнки теле авыр. Госманны, әмма фарсча белән утырылган, аллюзиялар белән язылган. Аның заманында мода булган теге берәр бит бер җөмләне язу. Менә ул китапны эшләп чыгылды. Ул китапны бастырдык. Аны әлбәттә презентацияда ясарбыз. Һәм тагын берничә зур чыганакларны тәрҗемә өстендә эшләр барыла. Мәсәлән, Таварихи
Мөфсидей Нусратнама Мөхәммәд Шайбаниның 1500 елда язылган. Аннан алда инде Үтәмиш Хаҗи, Абдулгафар Кәрими күп менә зур саллы чыганаклар чыга һәм әлбәттә менә журнал кысаларында инде без чыгарабыз зур булмаган документларны. Әйтергә кирәк, Касым ханлыгындагы Кадр Алибекны бездә чыкты, шулай аның тел ягыннан да каралды. Ул инде теге күп буын галимнәренең хыялы иде аны чыгару һәм менә Казанда чыгарып аны халыкка тәкъдим итә алдык. Һәм әйтергә кирәк, бүгенге көндә шундый көчле документлар кертелде фәнгә. Әле аларны интерпретировать итеп анализлап та бетерелмәде әле шунда һәм әле дә киләчәк күп кенә ниләр. Булар инде шунда кайсы бер әйберләрне теге киңәйтеп җибәрә, кайсы әйберләрдә ялгыш фикерләр булганын әйтә, яда фактик яктан бик күп информация килә. Аннан соң менә Госманлы тарихларына караганда бәя бирү. Менә 17нче гасырда, 18нче гасырдагы кешеләрнең бәя бирү ул бит кызык әйбер үткәненә. Без карый алабыз. Объективлык монда шәя бит инде. Ягъни без аңлыйбыз, безнең бабайлар ул вакытта ук үткәненә бәя биреп төрле шәхесләргә, вакыйгаларга бәя бирә башлаганнар. Бу инде әлбәттә бүгенге көндә Европа төшенчәсендә фән дип әйтеп булмый, әйме? Әмма анда хәтле инде алар анализлаганнар димәк ки. Шул мәсәлән Дастан да ул бит анализ, ул бит күрсәтә авыр шәхес, идеге кебек авыр шәхес, буталчык шәхес, әйме? Аның аша трагедияны ачып салу. Тарихын эме? Бу мәсәлән интеллектуал элита димәк ки, ул вакыттагы бик яхшы итеп төшенгән һәм яхшы алымнарны кулланган. Сәясәт белән кызыксынган дип әйтәбез бүгенге тел белән әйтсәк инде. Сәясәт ул һәр нәрсә сәясәт инде шунда карасак. Шуңа күрә менә бу әйберләр мөһим һәм фикер үсеш. Димәк ки, бу безнең җәмгыять менә Казан ханлыгы җимерелгәннән соң 16-17нең соңына хәтле дип әйтик, әле авыр бара. Әмма 17нең икенче яртысыннан 100 еллардан соң яңадан ул аякка баса, яңадан төрле сораулар куя, һәм халык хәтерен яңарта, һәм яңа чыганаклар белән әйтә. Менә Татищев язганда без күрәбез, ул татар муллалары белән дус булган, алардан күп информация алганын мәсәлән язып калдырган, әйме? Димәк ки, аңа информация бирер дәрәҗәдә безнең галимнәребез, чыганакларыбыз да булган, халык хәтере дә булган. Бу бит мөһим. Халыкны күрсәтер өчен, мәсәлән, урыс периодында гомумән татар тарихы бик кысыла, менә Мәрҗани әйтик, муллалар аша ачкан, галимнәр аша ачкан аны, әйме? Дөрес бер юл. Һәм без ул юлны чынлап та киңәйтергә һәм чынлап та шакка тора торган әйберләр бар. Безнең мәсәлән муллаларыбыз әксәре синнейн дигән шейх дәрәҗәсенә җиткән, ягъни кешеләргә һәм җиннәргә фикер бирә торган, вагаз бирә торган булган. Госманлы галимнәре Казан галимнәреннән дип менә үз дәрәҗәсендә күргән. Ничек алар үсә алды? Димәк ки, ниндидер мөхитне саклап калганнар ки, ниндидер әсәрләр сакланып калган, һәм галимнәр сакланган. Бу бит галимне җитештерү, галимне җитештерәләр. Шулай бит, мөхит һәм галим. Димәк ки, булар бездә булган. Менә шулар ашабыз инде татар тарихына кергән. Амин, шулай булса, алга таба да тарих бит инде ул төпсез, аны казыган сайын тирәнлеген аңлап барасындыр. Шуңа күрә сез үз казаныгызда гына казын мишә безгә дә җиткерерлек мәгълүматлар алга таба да булсын. Шулай булсын. Без тапшыруыбыз азагына якынлашабыз. Хәзер Марсель Пруст сорауларына кушабыз гадәти. Кайсы илдә яшәргә теләрегез? Туган илемдә. Шул гына. Балаларыма да шулай димән. Тормышта иң сөймәгән нәрсәгез? Хыянат. Алдашу. Тагын нинди сыйфатларга ия булырга теләрегез үзегез? Күбрәк шөкер итеше, канагать булышы. Амин, шулай булсын. Шулай булсын, шулай яшәргә язсын. Бик зур рәхмәт ихлас җавапларыгыз өчен. Үз халкының тарихын онытучылар ул халыкның дәвамчысы була алмый дигән акыл иясе. Аны куәтләп, һәр кайсыбызга да хәтер сагында, тел сагында уяу торырга ясай дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булышам. Исәнлектә күрешик.